Давам етәбіз. Бүгінгі видеоға бірнеше хәреф төшермәкші булам. Біріншісі М хәрефі була. Мында уклар күрсәтелмәгән. Бу хатадыр инде. Издательствоның хатасыдыр. Мында өстән аска төшергә тиеш. Һәм менә уң якка берәү, уң якка икенчесе китергә тиеш иде. Башлыйбыз. Башта менә бу сурәтне кабатлыйбыз. Башта укларның юнәлешен кабатлыйбыз. Бу беренче этап була. Бездә ясап карыйбыз. Бала бездә ясап карый. Булды беренче этап үтәлде. Без аны астына сызык куябыз, чөнки бу хәреф ук юнәлешләрен үтәгән хәреф. Дөрес булып чыккан. Икенче этабын кушабыз. Хәзер шул юнәлешләрне саклап, контроль нокталарны үтәргә тырышырга кирәк. Чөнки менә бу ике читләрне бу хәреф тиергә тиеш. Өстәгеләрне, астагыларны, өстәгесен, астагысын. Өстән аска таба тиеп, тагы өстән аска таба тиеп, яңадан өстән аска таба. Булды менә бу икенче этап. Шулай ук дөрес булды. Моның астына сызабыз, чөнки бу хәреф дөрес ясалган. Хәзер инде кабат-кабат шул ук максатларны куеп, бу хәрефне язырга тырышабыз. Әгәр дә инде бала әзрәк үтәлмичә ясый, без ул хәрефләргә яңадан тагы кат-кат әйтәм. Карамыйбыз да, бер игътибар бирмибез, игътибар бирәбез, сызып күрсәтеп. Әйбәт ясалган хәрефләргә генә. Хәзер Н хәрефен, монысы М хәрефе булды. Н хәрефе шул ук формада, тик элементлары әзрәк кенә. Укларның юнәлеше беренче этап. Бездә ясап карыйбыз. Өстән аска. Һәм менә бу өске өлешеннән уңга таба күтәрелеп, кабат инде аска төшеп. Менә бу Н хәрефе. Юнәлешләр дөрес, сызык куям. Әгәр дә бала менә булай итеп ясый икән, андый ясаучылар бар. Сызык куймыйбыз, бер нәрсә әйтмибез. Бөтенләй игътибар бирмибез, тик сызык булмавы балага күрсәтә. Булай ясавы безгә килешми дигән сүзне. Хәзер икенче этапны кушабыз. Менә беренче этап ясый башла икән бала, бер хәреф булса да язып бирде икән. Булды. Димәк, аны сызып куябыз да, димәк, бала аңлады. Хәзер инде һәр вакыт килеп җитә икенче этабын кушырга. Юнәлешен саклап, шикләргә тиябез. Шул була икенче этапның ысылы. Менә бу юлларның икесенә тиюе кирәк. Менә бу нокталарда. Артыгын чыгып ясала икән хәреф, аңа игътибар итмибез, астына сызык сызмыйбыз. Менә монда сызык сызабыз, бу дөрес хәреф. Битми икән, шулай игътибар бирмибез, бер сүз дә әйтмибез. Критика сүзе бөтенләй әйтелергә тиеш түгел. Тик көтәбез дөрес ясалган вариантларны гына. Күрәбез икән, бер-ике, я берсе булса да, хәрефләрнең берсе булса да дөрес була икән, шунда ук без аны сызып, безнең аны яратуыбызны күрсәтеп бирәбез балага. Мактарга да була. Өү хәрефе минем өчен җиңел хәреф дип тоела бу. Булды. Монда да мөһиме укның юнәлешен күрсәтү. Өү хәрефе ул җомри формадагы элемент. Ул бәлки бик җомри булмаска да может. Ансы мөһим түгел ул. Ул еллар үтәр, баланың кулы ныгыр, җомри формалыгы аның проблема түгел. Аны ясый башлар ул, Аллаһ бирсә, соңрак. Иң мөһиме шул укларның юнәлешен күрсәтү. Бала күрсәтә белә икән дөрес итеп. Димәк, дөрес яза, аны астына сызабыз. Булар да саналсын, чөнки бу укны саклаган, юнәлеше сакланган. Хәзер
Инде һәр тикшерә башлыйбыз контроль нокталарын. 2 нокта гына бу хәрефтә. Өске шит, аскы шит. Шулай ук. Булды. Менә моны мин сызып куям. Булай булса, аларны сыза алмыйбыз инде. Бер нәрсә дә әйтмибез, үтеп китәбез. Алар юк кебек. Көтәбез әйбәтрәк хәрефләрне. Аларның наклон булырга мөмкин. Наклон турында без сөйләшмибез. Аны без контроль бирмибез аңа. Бик каты кыек наклон булмаса, аларны да сызырга рөхсәт бирәм мин. Үз методикам буенча. Шулай итеп, һәр пи хәрефенә төшәбез. Узун. Монда узун таяк катнаша, өстән аска һәм уң якка йомры элемент. Былай яза икән бала, аны карап торырга кирәк. Астына сызмыйбыз. Сорау биргәч кенә җавап бирәбез. Нишләп сызылмаган? Чөнки беренче этап уклары нителмәгән инде. Каралмаган, дөрес ясалмаган. Көтәбез әйбәт вариантны. Укларның юнәлешләре дөрес икән, сызабыз булды. Хәзер юнәлешләре саклангач, икенче этап кушабыз, анда инде контроль нокталарыбызны тикшерәбез. Тисен, кирәкле урынына тиеп торсын бу хәреф, менә бу дөрес. Әзрәк кыйграк китсә дә, бик каты хата түгел. Һәм менә инде җитеп бетмәсә, артыгы белән чыкса, буларга инде игътибар бирмибез. Менә буларны гына сызабыз. Булды. Хәзерге видеога җитеп торыр дип уйлыйм. Рәхмәт.